Эссе көннәр тәэсирен аз булса да киметү максаты белән зәйлеләр су буена ашыга. Зәй сусаклагычы яр буендагы пляждан халык өзелми. Биредә иртәдән үк бала-чага, өлкән яшьтәгеләр дә су коена. Ребята, за буйки не заплывайте, пожалуйста. Яр буенда көн дәвамында коткару хезмәте эшли, медицина пункты булдырылган. Суда очрый торган бәла-казаларны булдырмау, безнең төп бурыч, диләр. Это вот у нас э, медикаменты, которые мы уже первую помощь оказываем. Вот. Это вот спасательный жилет для маленьких детей. Любое какое-то э, там, чтобы не было, кто-то утонул или что ли. Надо вот всегда работать с ребятами. Я им каждый день объясняю, ребята, вот так не надо делать. Су керүе рәхәт, тик кайберәүләр куркынычсызлык кагыйдәләрен бозып, үзләренең тормышын куркыныч астына куялар. Шуңа күрә коткаручылар махсус билгеләнгән урыннарда гына су керергә кирәклеген янәдән кисәтә. До открытия пляжа произведены мероприятия по очистке дна, взяты анализы, нареканий и замечаний нет. Просим вас загорать, отдыхать, проводить свободное время на нашей набережной, на нашем пляже. Эссе һава шартларында су аеруча балаларны үзенә чакыра. Нам очень нравится на нашем пляже, мы очень часто сюда приезжаем. Пока у нас каникулы, мы загораем, купаемся и устраиваем пикники. Весело проводим время вместе с большими компаниями, и нам все очень сильно нравится. Ел башыннан Татарстан сулыкларында батып үлүчеләр саны уннан артып китә. Күңелсез хәлләргә юлыкмас өчен тиешле кагыйдәләрне үтәргә кирәклеген онытмасак иде.